Уйны өйрәнәләр. Татарстанның милли музейында көзге яллар вакытында мәктәп балалары өчен махсус чара, хәзинә эзләп уены бара. Максаты музей экспонатлары аша укучыларга милли тәрбия бирү, халкыбызның тарихына кызыксыну уяту. Уенның шартлары хакында Рания Садыкова. Китап битләрендә укыган мәгълүматны үз күзләрең белән күрү күпкә кызыграк. Марина Апушева сүзләренә караганда, экспонатларны тотып карау аларны яхшырак истә калдыру мөмкинлеген бирә. Россия тарихында зур урын тоткан шәхесләрне хәзер гомерен унытмаячакмын ди кыз. Мин Кутузов турында белдем, Державин турында белдем, аның өстәленә кресло, шуны күрдем. Портрет Екатерины II, герб Зеланд, аның Екатерина каретасы. Көзге каникуллар вакытында балалар өчен ял итү, күңел ачу урыннары бихисап булса да, 156 номерлы мәктәпнең тарих укытучысы нәкъ менә милли музейны сайлаган. Идел Болгары темасын узган балалар өчен ул чордагы әйберләрне үз күзләре белән күрү бик кызык ди ул. Милли воспитание баларга кирәк, чөнки без бу темаларны үтәбез һәм аларга күбрәк кызыклы була, если алар монда килеп җитәләр. Нинди украшениялар татар кызлары алганнар, нинди сугышлар булган, кемнәр главный командующийлар булганнар инде, шуны белгәннәр инде. Уенның шартлары гади. Музей тарихы белән танышканнан соң укучылар ике төркемгә бүленә. Алар кагаз битендә язылган биремнәрне үтеп, хәзинә табырга тиеш. Табылдык исә турыдан-туры музейда урнашкан экспонатлар белән бәйле. Әйтик, бу бүлмәдә бинаны яктырту өчен кулланыла торган җайланманы табырга кирәк. Шул рәвешле укучылар элек бабаларыбыз ничек ут яндырганы турында таныша. Раньше девушки много на себя сережек одевали. Элек кызлар үзләре белән бик күп муенсалар, алкалар, беләзекләр асып йөри торган булганнар. Безгә моның сәбәбен дә сөйләделәр. Әгәр дә хатын-кыз өченче иреннән аерыла икән, ул өеннән бизәнү әйберләрен алып китә алмаган. Шуңа кызлар барлык бизәнгечләрен үзләре белән йөрткәннәр. Балалар инде татар халкының нинди киемнәр кигән, нинди бизәнү әйберләре аскан, шулай ук инде нинди рәсемнәр ясаган. Алар барысы да безнең музейда күрсәтелә. Ахырдан хәзинәне тапкан команда җиңүче дип билгеләнә. Рания Садыкова, Антон Королев, Яңа гасыр каналы.